Тукай татарның жаны, йөрәге дияр идем. Менә миңа да ул Тукай, безнең Тукайыбыз, ул жан авазы. Ул минем йөрәгем, ул минем яшәешем. Әгәр дә мин татар булып бу дөньяга туганмын икән, мин димәк Тукайның дәвамчысы, Тукайның варисы дип үземне әйтер идем. Менә мин журналист буларак шуны гына әйтәсем килә татар галимнәренә. Менә без Тукайыбызны дөнья мәйданнарына күбрәк чыгарсак иде. Һәм үзебез дә һәр татарга Тукайның эшчәнлеген күбрәк, аның хезмәтләрен күбрәк халыкка җиткерсәк икән. Менә без аның туган телен беләбез. Һәрбер татар аны яңгыратканын беләбез. Басып, рәсми рәвештә булмаса да ул татарның гимн икәнен беләбез. Ә башка шигырьләрендә мин аның аңлыйсым килә. Башка эшчәнлеген аның беләсем килә. Аның йөрәк авазын ишетәсем килә. Менә татар галимнәре аның эшчәнлеген күбрәк җиткереп, без татарларга менә аның яшәеш дәврендәге булган жан авазын, жан йөрәген ишетәсем килә. Менә 27 яшендә генә булган кеше шул кадәр галәми киңлекләргә җитеп, шундый эшчәнлекләр алып барган. Ул безнең өчен эшләгән. Үз татарым дип эшләгән. Менә шуңа күрә без дә аның фикерләрен киләчәктә журналистлар барлык татарларга җиткерә алсак икән. Менә буыннан буынга аның сүзләре җиткерә алсак икән. Аның җиткерер өчен безгә аның хезмәтләрен белү бик тә мөһим. Ә моның өчен безгә татар галимнәре бу эшне эшләүдә ярдәм итәргә тиешләр.